Сәлем. Сәлемнәр. Сіз Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Узган атаның төп яңалыклары алдагы минутларда. Киттек. Дәүләт Думасы пенсияның тупланма өлешен булдыруга куелган чикләүне тагын бер елга азайтты. Проект әлеге мораторийның 2023 ел ахырына кадәр дәвам итәчәген аңлата. Документны тикшерүгә 30 сентябрьдә керткәннәр. Исегезгә төшерәбез, мораторий аркасында шулай үзгәрешсез тоту 2014 елдан бирле гамәлдә. Баштан вакытлыча чара буларак кына керткәннәр иде. Шул вакыттан башлап эш бирүче хезмәткәре өчен пенсион фондка күчерә торган барлык кертемнәр пенсияның иминiyet өлешенә туплана икән. Димәк, кайгышларны ныгырак барга туры киләчәк дуслар. Казанның Джуна төркеме «Әмәнә» дип исемләнгән яңа альбомын тәкъдим итте. Анда заманча татар шагыйрьләренең шигырьләренә язылган җырлар тупланган. Альбом презентациясе 24 һәм 25 октябрьдә Татарстан Республикасының Милли китапханәсендә узды. Альбомның нигездә хәзерге заман шагыйрьләре Луиза Янсуар, Йолдыз Миңнуллина, Роберт Ахмаджанов, Азат Миргаязов, Эльмира Шәрифуллина әсәрләре тәшкил итә. Музыканы исә уннан артык талантлы музыкант рок, фольк, инструменталь һәм электрон сэмпллар кулланып язган. 20 октябрьдә альбом барлык музыкаль платформаларда да тәкъдим ителде. Билгеле җырчы Илназ Сафиуллин коронавирус белән авырый. Бу турыда ул үзенең Instagram аккаунтында хәбәр итә. Илназга 2 яклы пневмония диагнозы куйганнар. Ул өендә генә дәвалана, видеоларыннан аның көр күңелле булуы күренә. Җырчы инфекцион дәваханәдә хезмәтләренең сыйфаты һәм медперсоналның аңа карата булган мөнәсәбәтен бәяләп, тиешле ярдәмнең тиз һәм оператив күрсәтелүен белдерә. Бар кешегә дә сәламәтлек тели Илназ. Без дә аңа тизрәк сәламәтлеген телибез. Шәршәмбедә 21 октябрьдә илнең иң танылган мыеклы кинорежиссеры Никита Сергеевич Михалковка Россия Федерациясе хезмәт герое исеме бирелде. Шул рәвешле Михалков Россия Федерациясе хезмәт герое исеме бирелгән 64-нче кеше булды. Исегезгә төшерәбез, әлеге исемне беренчедән булып Татарстан президенты Минтимер Шәймиев алды. Һәм әлеге бүләкләүдә иң кызыклысы бүләк тапшыру тантанасыннан бигрәк туры эфирда Путинның Михалковны дәрәҗәле исемгә лаек булуы белән котлауы булды. Туры эфир барышында Владимир Владимирович белән Никита Сергеевич экраннан шампан шәрабы эчтеләр. Бу күренешне шунда ата кешенең синең физкультура укытучысы белән эшеү белән чагыштырдылар. Бисагун үзләре өчен киберкиңлек ачты кебек. Казан Федераль университеты коронавирус белән авыручылар өчен госпиталь ачачак. COVID-19 белән авыручылар өчен вакытлыча инфекцион госпиталь Шмидт урамы 31-нче йортта урнашкан университет клиникасында терапия бүлегендә ачылачак. Бина коронавирус инфекциясе белән чирләүчеләрне кабул итү өчен барлык тиешле җиһазлар белән тәэмин ителгән. Кызганычка халык арасында әлеге чир белән авыручылар арта бара. Әле күптән түгел генә гадәти эш режимына кайткан кайбер медучреждениеләр кабат ковид госпитальләр форматына кайта. Татар язучысы, шагыйрь һәм тәрҗемәче Кавый Нәҗми оныгы Фәридә Нәҗметдинова бабасы фатирында мемориаль бүлмә ясаган. Бүлмәдә шәхси фотолар, танылган мәдәният эшлеклеләре, Советлар Союзы язучыларының хатлары, шәхси имзалар куелган китаплар урын алган. Кавый Нәҗминең Александр Фадеев белән алышкан хатлары да саклана. Аларда язучының үзенә дә кабат кулга алу куркынычы янаса да ул Муса Җәлил исемен реабилитацияләү турында языша. Диварларны Кавый Нәҗминең 3 туган абыйсы Рауль Нурмөхәммәтов ясаган картиналар бизи. Бу йортта Нәҗми белән Адгамова 1937 елга кадәр язучыны кулга алганчы яшәгәннәр. Җомгада Казанның 63-нче автобусындагы маскасыз пассажирлар Восстание разъезды тукталышында аларның маска киюләрен сораган кондукторга һәм кешеләргә ташлана. 3 пассажир маска киюдән дә автобустан төшүдән дә баш тарткан. Шуңа да салонда физик көч тә кулланып бәхәс туа. Кондуктор тән җәрәхәтләре ала, полиция килеп җиткәнче тавыш күтәрүчеләр кача алган, хәзерге вакытта аларны эзлиләр. Пассажир ташучылар ассоциациясе рәисе Татарстан Республикасының Ичке эшләр министры җитәкчесенә автобус кондукторларының куркынычсызлыгын тәэмин итүдән ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән инде. Бездә андый җанҗанчылар белән килешмибез. Масканы мәҗбүри киергә кирәк һәм бу кондукторлар теләге түгел. Куркынычсызлык хәзер менә шул мөһим. Шуның белән шул дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.